Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче тамашачыларыбыз. Зәңгәр экраннарда чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Бүгенге җылы эчтәлекле котлау хатларыбыз, хөрмәтле юбилярыбыз, хезмәттәшебез Роберт Галинур улы Хадимуллинга багышлана. Беренче котлау хаты сезнең өчен җан атып торган гаиләгездән, тормыш иптәшегездән, балаларыгыздан, оныкларыгыздан булыр. Хат юлларына күчәбез. Олы юлга чыктык икәү генә. Тормыш дигән юлны башладык. Киләчәккә матур уйлар корып, гомер сукмагыннан атладык. Озатып калды безне яшьлек иле. Кулын булгап, юллар чатында, яшьлектәге сөю озатып барды. Чапкан чакта гомер атымда. Тормыш булгач төрле чагы булды, авырлыгы булды, сынавы, юлларның да төрле чагы булды, турылары булды, урауы. Гомерләрне юл уртасы итеп, туктап бер дә яллар итмәдек. Барысына парлап ирештек без, бер кемнән дә берни көтмәдек. Ачы җилләр килеп кагылганда, башыбызны түбән имәдек. Сынау арты сынау килгәндә дә тормышыбыз авыр димәдек. Бар нәрсәне парлап күтәрдек без. Шатлыгын да, моңын, зарын да, гомер күгем гел кояшлы булды. Яннарымда тик син барында. Картлыкта да син минеке диеп, язсын иде сиңа дәшәргә. Насып итсен иде Ходай безгә бриллиант туйга кадәр яшәргә. Бергә, тигез яшәргә. Үткән гомер юлларына байкау ясап, әнә шулай дип башлый югары яркәйдән 60 яшен билгеләүче Роберт Галинур улы Хадимуллинга багышланган котлау хатын тормыш иптәше Рәмзия Сабирҗан кызы. Яшьлектәге бер күрешү безне бер күрүдә гашыйк һәм бер бөтен итте. Хәтта 2 ел армия тормышы да араларны суыта алмады. Чөнки бер-беребезне тоташтырган хатлар җылытты йөрәкләрне һәм гомерлек юлдаш итте. Хәзер гаилә корубызга да 38 ел була. Аллага шөкер, тормышыбыз зарланырлык түгел. Робертның кулыннан килмәгән эш юк. Бик тырыш кеше. Заманда нинди генә техникаларны иярләмәде ул. Сабыр һәм намуслы да. Гомер буе миңа эшемдә дә, гаилә мәшәкатьләремдә дә аңлаучым, ярдәмчем, терәгем булды. Һөнәри техник училищеда производствога өйрәтү мастера. Төрле оешмаларда водитель. Кайда гына эшләсә дә, хезмәтенә җаваплы карау белән аерылып торды. Ихтирам казанды. Яхшы ул үстергәннәре өчен мин гомерем буе биянам, биятама, Рәйсә Гыният кызына һәм Галинур Мөхәммәдулла улына рәхмәтлемен. Урыннары оҗмахның турында булсын, кадерле кешеләребезнең. Хәзер инде Роберт үзе 2 ул әтисе. Аларның Руслан белән Рөстәмнең, киленебез Эльвираның, оныкларыбыз Амалия белән Эльвинаның да әйтер сүзләре бар. Безне тәрбияләп үстереп, югары уку йортларында укытып, олы тормыш юлына чыгарганың өчен үзеңә зур рәхмәтлебез, кадерле әтиебез. Әтиебез, карт әтиебез, безнең кадерлебез. Без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңгә 60 яшең белән котларга. Бер дә хәсрәтләнмә гомер үткәнне. Узган еллар синең бәхетең. Алар үтә торсын, син яшә әле, күреп кенә дөнья рәхәтен. Тигезлектә шулай әни, нәнәй белән пор имәндәй гел-гел икегез. Авырлыклар белми,
хәсрәт күрми, бергә, үзегез корган йортыгызда. Озын, тигез гомер итегез. Кадерле Роберт, сине матур юбилеем белән котлап, иң зур байлык, ныклы сәламәтлек, таудай бәхет, кояштай озын гомер телибез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Рәмзия, уллары Руслан, Рөстәм, килене Эльвира, оныклары Амалия, Эльвина, кодагые Гөлниса. Кайтты кабат күлебезнең акышлары, ишетелә канат каккан тавышлары. Безне дә шул аккышларга тиң иттереп, гомерләрнең салмак узып барышлары. Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Ул акышлар ялгыз гына канат какмас, ялгызына таңнары да матур атмас. Телим сиңа гомерләрнең озыннары, син бит җирдә берәү генә кабатланмас. Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Гомер юлы сөю белән үрелгәндә, язлар гына була һәр чак күңелләрдә. Җирдә һәркем йөрәгендә сөю йөртсен, насыйп булсын яратырга һәркемгә дә. Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа. Бүген безнең коллективыбызда зур бәйрәм. Югары Яркәй авылында матур гомер кичерүче, Илеш телерадиокомпаниясында водитель хезмәтен башкаручы, хөрмәтле хезмәттәшебез Роберт Галинур улы Хадимуллин гомеренең якты урын 60 яшьлек юбилейен билгели. Хөрмәтле Роберт Галинур улы, беренче чиратта җир йөзендә гомер кичергән адәм баласына иң кирәкләрдән булган, аңа якты дөньяның бар рәхәтлекләрен дә күреп, тоеп яшәргә булышлык иткән,
ныклы сәламәтлек телибез сезгә. Сез коллективта һәр кемгә карата игътибарлы, ихтирамлы булуыгыз белән аерылып торасыз һәм безнең арада сез бик хөрмәтле, ихтирамлы. Тапшырылган эшне үтә дә җаваплы, җиренә җиткереп түгел, гомумән алып әйткәндә, чын күңелдән яратып, намус белән башкарасыз. Техникагыз һәр вакыт төзек, чиста, озак еллар безне бәла-казасыз барасы җирләребезгә алып барып, исән-сау алып кайтасыз. Роберт Галинур улы гаиләсендә дә бик бәхетле. Үзе кебек бар якапта уңган, булган тормыш иптәше Рәмзия Сабирҗан кызы белән тигез гомер итеп, 2 улга гомер биреп, икесен дә яхшы, үрнәкле итеп тәрбияләп үстереп, югары уку йортларында укытып, бүген балаларының балаларына шатланып, сокланырлык матур гомер кичерәләр. Киләчәктә дә сәламәтлеккә туеп, яшәүнең ямен, хезмәтнең тәмен белеп, гаилә шатлыгына сөенеп, тормыш иптәшегез Рәмзия Сабирҗан кызы белән сандугачлардай сайрашып кына, кадерләп үстергән улларыгыз Руслан белән Рөстәмнең игелекләрен күреп, оныкларыгызның шатлыкларын уртаклашып, корган дөньяларыгызның бәрәкәтен күреп, рәхәт яшәргә язсын дибез. Табигатьтән изге күңел белән туган сез бар яхшыга, фәрештәләр канатларын җәеп, һәр чак торсын сезнең каршыда. Сөенеч шатлыкка күмелеп, һәр вакыт елмаеп һәм көлеп, кадергә, хөрмәткә төренеп, яшәгез гомерлек гөл булып. Зур хөрмәт белән Илеш телерадиокомпаниясе коллективы. Иң зур бәйрәм һәр кемгә дә, иң зур бәйрәм һәр кемгә дә аның туган көнедер. Бәйрәм табыны түрендә, бәйрәм табыны түрендә якыннарын күрүдер. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Изге матур бүләк, изге теләк матур бүләк, ихлас булып ирешсен. Мондый көндә туган көндә, мондый көндә туган көндә, һәр кем җырлап күрсен. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Бүләкләргә, теләкләргә, бүләкләргә, теләкләргә, рәхмәт шәпшән күңелдән. Син үзеңдә бүләк булып, син үзеңдә бүләк булып, нурлан табын түрендә. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус
туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнендә. Ихлас котлык туган көнендә. Ихлас котлык туган көнендә.